Тамаша залына атлап көрүүгө яңа ел түнүнө аяк баскан кебек буласың. Мында бар да бейремче бизелген шыршылар, якты утлар, дәртле жырлар, ялтыравыклы кийимнер һәм әлбәттә күтәренке кәеф. Мында атмосферасы шундай матур бит, аның яхшы сәхнә бизәлеше. Иң яхшы җырларны, шундай позитив җырларны сайлыйбыз инде. Илсия Бәдердинова бәйрәм концертына үзенең зур төркеме белән килгән. Инде бүген үк бәйрәм кәефе таратырга әзерләр. Менә без сезне яңа ел белән тәбрик итәбез. И барлык изге матур теләкләребезне юллыйбыз сезгә. Бәйрәм белән барда яхшы булсын да куйсын. Айдар Галимовтан яңа елга бүләккә яңартылган җыр. Кышкы тема булырга тиеш дип, кышкы чәчәк дигән җыр алып килдем. Шуңа инде үткән белгән җырларның берсе Зәңгәр чәчәк Миләүшәне яңартып алып килдем. Яңа ел булгач, яңарган, яңа форматта яңгырасын дип. Яңа ел тамашасын яздырган көннәр телевидениедәге иң кызу вакытларның берседер мөгаен. Бизәндерүчеләр, операторлар, сценарий әзерләүчеләр, режиссер төркеме эше, аларның интервью бирергә дә вакыты юк, һәр нәрсә минутлап язылган. Сөйләргә бер дә минут юк. Менә график 15 минут сайын чираттагы җырчылар. Венера Ганиева, Иршат Тухватуллин, Илсия Бәдердинова, Филус Кахиров, Айдар Галимов, Зәйнәп Фәрхетдинова танылган җырчылар бу кичтә иң матур җырларын бүләк итәчәк. Быелны концерт булган карамастан, инде обязательный рәвештә без бүген монда һәм инде үзебезнең яңа җырларыбызны тәкъдим итәбез беренче чиракта. Һәм яңа ел белән котларга бу безнең мөмкинчелек. Без инде шушы съемкадан соң дәртләнеп 31 килеп җиткәнне дә сизми калабыз. Менә матурлык күреп шатланасың, күңел куана. Әле ул гына Зөлфиякәй, менә үткән елга йомгак ясыйбыз. Менә шу телевидениегә яраткан ТНВ каналына килгәч, димәк, яңа ел съемкалары һәм инде яңа ел җитеп килгәне сизелә. Яңа ел көннән-көн якынлаша. Елкалар бизи башладыганда менә шундый чараларга барабыз, яңа елларга төшеп инде. Бик өстәде, бик күңелле. Бәйрәм якынлашкан вакытта аеруча эшләү күңелле, чөнки синең 2-3 сәгатең кимендә шушындый күңелле рухта, юмор, җыр, бию карап, күңелле итеп үтә, эш турында бераз гына онытып торасың. Безгә генератор булырга туры килә. Менә кешене сөендерер өчен, шатландырыр өчен, позитив энергия бирер өчен үзең шушындый тирәлектә яшәргә, булмаса аны аккумулировать итәргә кирәк, җыеп торырга кирәк. Процесс идет уже вторые сутки. Яңа ел концертына әзерлек инде 2нче тәүлек бара. Тамашачы яратып кабул итәр дип ышанабыз. 50 башкаручы, чыгыш ясарга дип Россиянең башка шәһәрләреннән килгән артистларыбыз да бар. 31 декабрьдә сәгать телләре 12-не сукканнан соң безнең бәйрәм концертын карап, яңа 2024 елга керәчәкбез. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.